Bu техника в общем жайлы. Бүтәнесе кнопка, бүтән усовый бар монда. Автопилот, кондиционер, салкын буса печкасы бар. Нар кеше мәктәбен бетереп, анасын шалда техникумда кылдым. Бәләкәйдән үк әти техникага өйрәтте инде. Үзе карына үз алдында өйрәтеп, шуннан үзем башта помощник булышан комбайнда, анары үзем комбайнер булып бетердем. Язгылыкта инде комсет комбайн тракторында эшлибез. Быел Джондир тракторда утырттылар, шигендер алуга.